Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Башкалабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Хәзер сезнең игътибарга язучы Заһид Мәхмүдинең «Әче бала» әсәре буенча эшләнгән «Бүре» дигән радиоспектакль тәкъдим итәбез. Сценарий авторы драматург Ризуан Хамид. Радио тамашада катнашалар. Баянчы Ринат Таҗи, Ана бүре Зөлфира Зарипова, Җил Әлфинур Хисами, Альберт Рамил Ваҗиев, Баязит Альбертның әтисе Әсһәр Шакир, Әлфия Альбертның әнисе Баязитның хатыны Нәҗибә Ихсани, Кадрия Баязитның икенче хатыны Фирдәүс Әхтәмова, Кәбир Кадрияның малайы Илтизар Мөхәммәтгали. Егет ролендә шулай ук Илтизар Мөхәммәтгали. Ана, егетнең әнисе һәм Лена рольләрендә Мәрьям Юсупова. Киндек Рекетир бандит Идрис Мәсгуд. Аучылар, милиционерлар Илдус Әхмәтҗан, Халим Җәләл, Фәрид Җәләй. Спектакльне эфир өчен режиссер Фәрид Җәләй әзерләгән. Тавыш режиссеры Марат Аюпов. Мөхәррире Рөстәм Акъегет. Радио тамаша магнитофон тасмасына 2002 елны язып алынган. Урман уртасындагы Йырганак шишмә янындагы урдада яшәүче ана бүрегә 12-13 яшьләр бар иде инде. Бүре өчен бу шактый олы гомер. Гады еллардан гына тормый бит аның яшәве. Бүреләрнең үз исәпләре бар. Мисалга, атның 1 елы кешенең 3 еллык гомеренә тәңгәл туры килә. Ә бүре яисә эт елы Адам баласының 5 яшенә үк тарта хәтта. Чөнки эт көне белән кеше көне бер түгел. Бүренеке тагын да ныграк аерыла. Димәк, кеше исәбе белән санаганда, ана бүрегә 60-65ләр бар инде хәзер. Нәкъ карчыклар яшендә дисәң дә була. Шуңа карамастан, аның өнендә быел җәйдә 4 имшәк баласы чиңгелдәшә. Ятим әншикләр алар. Үз аталарын белмиләр. Ата бүрене күрше Чыбыклы авылында татарлар арасында япа-ялгыз яшәп ятучы телсез урыс кешесе Василий язын атып алды. Ә хәзер ул шул ук мылтыгының тимер күбәгеннән ана бүрегә дә утлы ядрә чәчмәкче булып кычырап йөри. Чөнки ана бүренең пары өчен үч алуыннан шилли, татар аудашлары әйткәнчә бәчилидәдәй. Икенчедән, ана бүре артык азына башлады. Төннәрен колхоз яки айрым хуҗалык сарыкларын бугазлый. Нишләсен йырткыч? Ике аяклы җанияләре соңгы вакытта урмандагы бүреләргә азык булырдай кыргый киекләрне кырып бетерделәр. Җәйгә чыгуга буыннары ныгаеп килгән газиз балаларына ана бүренең имшәк сөте генә җитми хәзер. Аның үзенә дә тыгыз итле азык көннән-көн күбрәк кирәк. Аналарның сөтеннән айырып, кичекләрне бүтән төрле ашамлыкка, йомшак тәнле бәти итенә күнектергә вакыт җитте. Инде хәзер азык эзләп, ана бүрегә Чыбыклы авылы абзар кураларына төннәрен чәргә туры килә. Күңеле бик тартмаса да. Ике аякларда хәзер бик нык үзгәрделәр. Гомумән, адәмнәрнең кыланышларын аңлап бетерми ул соңгы араларда. Шушы хакта зирәк акыллы элекке пары ата бүре белән гадәтенчә рәхәтләнеп киңәшер иде. Ансының җылы тунын телсез аучы Бәчили дәдәй үзенең өнен уратып алган ихата киртәсенә тарттырып белеп куйды. Балалары әлегә сабыйлыктан чыгып кына киләләр. Бар гамнәре аналарының буш имчәкләрен тарткалау да уен. Шуңа күрә күпне кичергән ана бүре уйларын хәзер еш кына бердән бер юлдашы булган җил белән генә уртаклаша.
Ана бүре үзе моны такыл дип атый. Ә тынгысыз һәм шау-шулы җил пыш-пыш ди. Мине эзлисеңме, җил дус? Якындыстан күргәнгә шатланганга ашаган җил пыш-пышы. Телисеңме? Аллаһның барлыгын раслыйм. Тарашып маташма, ялгыз баш калган ана бүре. Бар дөнья гизгән минем баш җитмәгәнне. Махсус өйрәнмәгән булса, кеше телевизор дип атаган тартмасын да ватылса үзлегеннән чыраклыгына төзәтә алмый. Табигать та шулай. Акылы ва интеллектыннан мәхрүм булса, бу кадәр гакыллы адам баласын чыраклы рәвештә ярата алмас иде. Ә табигатьне кешеләр Аллаһу диләр. Акыллы адәм баласы имеш. Алар арасында булдыксызлар баштан ашкан. Булдыксызлыкны ничек аңлыйсың син? Вандиларның башларында гел үз җаннары кайгысы була. Инстинктлары шундый. Шуңалар дәрәҗәле власть яраталар. Төп кораллары әләк, мәкер, ялагайлык. Булдыксызның урыны ни кадәр бигрәк булса, ахмаклыгы шул кадәр көчлерәк. Ахмак булгач, ничек менәләр сыңалар дәрәҗәле биек урынга? Булдыклылар күтәрә. Үз араларында калып, эшләүгә кымачауламасыннар өчен. Ичмасам, әйдә, утырсыннар шунда, югарга урында ыштан төбе туздырып. Үз тирәләрендә аяк аслары чистырак булыр янәсе. Синеңчә димәк, бу фани дөньяда булдыксызлар кавеме генә бәхеткә ирешә. Әйе. Һәр тарафта кымсызлык, кансызлык, куштанлык, ялагайлык хөкем сөргән гөнаһлы җирдә һаман саен тере һәм чын үлекләр иелә барган чүп имендә фақат тилеләр, кызгыннар, драконнар һәм әрсез чебеннәр генә бәйрәм итәргә тиешле шикелле ахмак түрәләр генә бәхетле булалар. Сүз белән сагыш ит җир, сүз мәтте җисен. Аңлашылмый. Ике аяклы адәмнәрнең изге китапларында иң әүвәле сүз булган дигән. Аллаһу яктылыкның караңгылыктан сүз белән айырган. Димәк, сүз мәдди корал. Адәм баласы китап язганда да ни өчен һәр сүзне сайлап ала, төзәтә, урыннарын алмаштыра дип уйлыйсың? Матур язылсын дип тырыша. Юк. Сүзләрне тәртипкә китерер өчен матурлык аһәңле тәртип ул. Адәм балаларының үзле балчыкны төрлечә изгәләп, гүзәл сыннар әвәләгәннәрен күргәнең бармы? Ул сүз белән дә шулай эш йөртә. Шулай булгач, без дә сүз белән сагыш итик. Сүз белән мавыгып, телеңә салынма, ана бүре. Адәм мылтыклаучылар. Бишекле тартырларына утырып, монда киләләр. Сыз син моннан тизрәк. Сыз җәдрәк. Аучылар ана бүрене бу юлы да тута алмадылар. Ул урман авызына килеп керүгә, алачыкта утрау булып күпереп үскән абагалык арасына ташланып, җиргә сеңде.
Ул арада аның янына каяндыр атылып килеп чыккан сырты яралы каты колак куркак куян килеп сыенды. Ана бүре кара син моны, аучылардан курка, мине бар дип тә белми дигәндәй, гасабиләнеп бер генә рылдап куйды да, мискингәйнең дөрелдәп торган канлы аркасын ялап алды. Әмма кагылмады. Чөнки үлем хәлендә тартышып яткан җан иясен горур бүреләр шитләтеп узалар. Сидән ахмаклар, нәрсәгә атасыз? Кошты тәки. Әдәм акыллары бар үзендә. 5 ел идәдәй ота бүрен җиңел каптырган и. Ана бүре хәйләкәррәк була шул. Карын үтергәнгә үҗитеп 4 сарыкны бугазлады, зараза. Көтә көндезне халлашам, мөртәттәре. Бүре күбәеп азына башласа, илгә афәт килә дигәннәр борынгылар. Кая, тартырга бир әле. Рәхмәт. Рәттән 2 афат килде ишенде. Сизмәдегезме ни? Берсенең исеме Горбачев, икенчесе Илсин. Хак әйттең. Кавказда шишнәне канга батырып тау шартлатып яталар бала. Төньякта атом кимәләре су астында үзләре шартлый. Кайчан гына иртән торма я самолет, я вертолет бурны белән җиргә кадалган. Алла бар, ул малай, Алла бар. Соң элекке партурыгыбыз Нурулла хәзер муллага әйләнеп мәчет манарасын күтәртеп йөри. Кеше өчен тырыша дип уйлыйсызмы сез аны? 2 атып бер төшенә дә кермей, Алла каршында үз атасының гөнаһын җуймакчы була. 49 елда мәчет манарасын шул мөртәт немец пленниларыннан кистерткән дип. Карале. Манара дигәннән Останкин телевизоры манарасының янында шишнәләргә сылтарлар микән? Таркалар әсәй. Күзгә күренеп сүтелә. Кремльгә генә утыртасылар калды инде. Рәсәй сүтелгәнче без үзебез таркалып бетәчәкбез әле. Останкинның җанына исемдә китми минем. Бүтән кабихлек шул манарадан. Кайчан кабызма телевизорны шереп бут күрсәтәләр дә төш күрсәтәләр. Балалардан ят. Балалардан. Онда эшләүчеләрнең үз балалары юк микән мисың? Таптың әйтер сүз. Ондагыларның балалары бездекеләр шикелле иске телевизорга кайып катмаган. Америкада укып яталар. Без түгел инде алар малай. Кашмирдәне кыйга ушакайның малайыннан әфьюн тапканнар ди. Соң Рәсәйнең барышы шундыйларын сыйдыра алмагач, яңа төрмәләр төзү. Сугыш ветераннары да кирәкми хәзер хөкүмәткә. Без дә балалар да. Халык үзе булдырганча яши, хөкүмәт үзенчә. Хәйрниса Түтәйнең Баязита кайткан икән. Кичә иске шифр түбәләрен яңартып маташа иде. Ни пичагыма дип ялгызы изаланып ятадыр монда Хәйрниса Түтәй. 80-не тутарда бит инде. 80-не. Баязитның Әлфиясе яман шиш белән авырып ята ди, ничек алып китсен? 1-2 ай яшәрме, юкмы? Альбертларын Жигулиләренә кадәр сатып күп бакча төртә мединститутка керткән булганнар. Соң шул мөртәт укуын ташлаган имеш. Урамда трай тибеп йөри ди хәзер. Наркоманнар белән чуала башлаган диме? Шишнәгә җибәрүләреннән куркып, Баязит армиядан да коткарган булган үзен. Артык иркәләргә ярамый шул бала дигән нәмәне. Анасының алтын балдакларына чаклы урлап саткан имеш, чын сүз булса. Баязит үзе артык йомшак, үзе. Авылда укыганда да чебен тимәс ширитәр бер җымыкай малай иде ул. Атаңны халык дошманы дип рисва итсәннәр дә, син дә булырсың йомыкай. Хәйрниса Түтәйнең ире район гәҗитенең редакторы булган бит. Соң Сталинград дигән сүзнең р хәрефен берсе ялгышып, үч итеп төшереп калдырган. Шул көнне иртүк машина белән килеп алып киткәннәр тәгәнә. Шул китүдән суга чуңган кебек булган бахыр. Мәктәптән соң безне якларга алмагач Свердлауга китеп укып та караган иде. Барыбер врачлыкка диплом бирдертмәгәннәр. Әлфиясенә дә диплом эләкмәгән имеш. Анысының да атасы зур урында булган. Завод директоры диме? Ул да Сталин тегермәненә эләккән икән. Китәр. Икесенә дә үз аталарыгыздан ваз кичсәгез диплом бирәбез дип караганнар. Ризалашмаганнар.
Шиләбе ягыннан ди аны хатыны. Аның каравы хәзер Баязиттан бай кеше юктыр. Соңыннан барбер химия институтында укып, документ алган ул. Мәңге төсе уңмый торган буяу уйлап тапкан диләр. Ага, яңгырда, кояшта не почем? Хәзер шуны Кытай белән Америкага сатып ята имеш. Ага, долларлар белән генә эшитә, значит. Эй, тәпшагым. Итсәллә кайшан авылда 3-4 этажлы коттедж салып җибәргән булыр иде. Пенсиягә чыгуга Әлфиямны җитәкләп авылга кайтып төшәм дип кайшаннан хыяллана иде. 100 елга чыдый торган табигатькә зыянсыз буяуның бөтен файдасы шул булган ди. Кәшмир авылының мәчет манарасын бушка буяп биргән. Чистый кешегә байырга ирек куялармысың бездә? Татар баласына бигрәк тә. Тыйрыгында тоттырмады безгә ана бүре. Телсез Василийга әйтеп карарга кирәк әле. Караңгыда ләшти татып утырып булмасын да. Кайтыйк булмаса. Дөрес. Аның бурзаеты да бар. Якты күздә оясын табарга кирәк аның. Узган елны 4 баласын тынчыктырган идек. Быел да бардыр. Җәй уртасында авылда сарык булып йөрмәс иде. Баязитның авылдашлары күп нәрсәләрне белеп бетермәсәләр дә, бер мәсьәләдә ялгышмыйлар иде. Альберт исемле бердән-бер уллары үлем түшәгендә яткан Әлфия белән Баязитның җаннарын телгәләүче бер бәлагә әйләнде. Ни укымый, ни эшкә урнашырга теләми. Берничә көн элек берәү үз исемен әйтмичә генә телефоннан «Алигыгыз төнге клубларда бутала, наркотиклар сата, сутенер булып йөри» дип шалтыраткач, ышанып бетмәгән иде Баязит. Идән бер артлы алтын, көмеш беләзек, йөзек иш нәрсәләр югала башлагач, шиге калмады. Улы белән ирләшеп сөйләшеп карамакчы булган иде, не учи, я уже совершеннолетний дип бүре кебек ырылдап кына чыгып китте юнсез баласы. Шуңа соңгы вакытларда төн йокысы качты Баязитның. Төннәр буе уйланып ята. Ничек шулай килеп чыктысың әле бу? Альберт сорая башлагач, балага нәкъ ата күзе кирәк чагында командировкаларга еш чабылды шул. Барбер буяуга патент бирмәделәр. Әле ярый, илдә үзгәрешләр кузгалгач, махсус цех ачтык. Буяуны патентсыз бер кемгә дә юньләп сатып булмый һаман. Сирен урлатмас өчен юри мәчет манаралары буярлык кына җитештерергә туры килә. Шыбыклавылы мәчетендә бер кайтып, буяп китергә кирәк булыр, Алла бирсә. Альберт белән нишләргә инде менә. Дөньясы да әвеш-тәвешкә үрелде. Күрешә хәдерес әйтә. Кеше хәзер үз баласын урамга уйнарга чыгарып җибәргәндә дә сугыш кызаткандай борчылып кала. Демократик ил төзибез дип шапырынмасыннар иде ичмасам. Шу, Әлфия эндәшәме? Атасы дим, атасы. Ау, җаным. Укол кирәк. Үләрмендер ахыры. Инде мин. Авызыңнан җил алсын. Хәзер утны кабызам. Күзләреңне йомыбрак тор. Тәмам бетеренде бу бахыркай. Әле кайчан гына нинди шибәр иде. Авырттырмадыңмы, җаным? Альбертка бер сүз дә әйттермәде шул. Хәзер чыгар-чыкмас җаным телгәләп, исенә төшерүдә ни мәгънә? Ул бер рәтлек эшләп кычкырып тиргә башласаң, ул малайын яклап миңа катырак җикеренде.
қойышқа тұтындыру қоя. Өз тілімізні бар деп те білмейміз яш бұл бала. Татар мәктебіне берік дегеш қаршы түшті. Орысша оқысын емеш. Татар тілі андыр артына барғада ярамай қазір деп қаршыды. Мына қазір өз өліп кетсе, маңқырты білән мен айғалғызыма жафаланырға туралшақ. Өзімді мәнсіз болғамын енді. Туған ұрғышынан айрылған баладан юнлі кіші бик сирек шыққанын, ол шақта кім ойлағанын? Ана, Мәскеуден поездан қайтып келгенде, шындай маңқыртлардың бірсі, ақмақлар, нәрсеге керексізге суверенитет, ұрыслардан айрылсағыз, аштан қырыласыз битсіз татарлар деп күлді. Өзі татарлығынан құтылған бәнде енесі. Татарстандағы ілекі ұрыс ауылдар орнында қазір ашы әріміш отырғанын көрсен не әйтірді екен ол? Қазір ел сайын дерлік жеп алатырған 4 миллион тонна ашлықның 99%-ын татар өзегіне өстірі. Волгыны қаман идел деп yazған боласы екен. Сіз үттік националистар деп күлген бола. Надан. Волгының елға деген сөзден ясалғаны башына келмейді, келмейін даным. Atası Нишләп йокламыйсың, атасы? Тавышы да бітіп барамының. Афион околы біраз хал кірткен ақыры. Ұзаққа жетмеш жыл ансының тәсері де. Ауылда бүрілер азына башлаған екен. Шуны ойлап ятам. Абзарларға түшіп сарықларыны буғазлап кетелер деп зарланалар ауылдашлар. Иліңе афат келгенде бүрілер үршіліп әйті тұрған еді менің әти. Форточканы яп, жилері ұшыды. 4 аяқлы бүрілен құрықма сен қатын. Қазандана 2 аяқлы бүрілер ішейгенен ішей бара. Күнде суиш, күнде бір-бірсін талау. Ана, иділ ярынан бір қатынның турақланған көдесін тапқанлар кеше. Өз малай өтірген, наркоман болып шыққан. Замана. Орансызырақ ішкендірдім ақырысы. Альбертқа ишара еткенде келіп шықты. Замана. Альберт қайтмады ма? Жоқ әлі. Қайтыр, қая кетсін ол? Ана көңілі балада. Бала көңілі. Балда майдағына езіп өсті шул. Бала дегенлерін табасылғына түгел екен. Әкем аздырды, сүйленіп ятқан бола қазір. Юққа жаныңны тілгіліп ятманасы, сабишағы түгіліш. Мен қазір көбірек сенің үшін қойғырам, Баязид. Альбертның ненде юлға ергенін білемеш мен. Нәрсе білесің? Сен ауылда шақта бақша көршіміз.
Kadriye kirip çıkan idir. Şol söyledi. Bayezid militiga alla aytip qaraysanmi atası? Өзім де шулайырақ ойлап берем де. Милиция наркоманны кішіте алмай қатын. Алар иқтибарын рәккенләргә ике генә юл кала. Я төрмә, я сасы патбаларда качып, үлгәнче әфьюннан миңгерәүләнеп яту. Şöyle bile durup bulamızını harap etemiz mi neyin? Иртәгә бер таныш наркологкасы булмакчы идем. Мәгънәсе чыгармы икән? Уның белән юнәп сөйләшеп тә булмый бит хәзер. Тырт та пырт. Үстәге булмаса, наркологтан ни файда? Шулай да әйбәтләбрәк сөйләшеп каралы улың белән атасы. Кайтып керсә, мин үзем дә балабыз өчен эшем яна. Синең өчен дә бер шылам. Мин үлгәч... Юкны сөйләмә инде син, Әлфия. Даруларың бар, тирелерсең, Алла бирса. Юатып кына әйткән булам инде. Тирелү кая? Как сөяккә калды. Үз хәлемне үзем беләм мин, атасы. Мин үлгәч шәһәрдә калма. Фатирыбыз зур. Алыштыр да. Авылда берәр әйбәт йорт сатып ал. Балабызны да ташлама. Өметсез шайтан гына ди. Аннары тагын бер сүзем бар, Баязид. Зинһар уйынга алма. Шын күңелдән әйтәм мин сиңа. Нәрсән ул? Мин үлгәч Кадриягә илән. Ничек? Кадрияны ошатып йөргәнемне каян сизгән бу бахыр? Ни сөйлисең син, хатын? Шундый сүз буламы? Башыңа төшкәч була икән ул, Баязид. Кадрия бик әйбәт кеше. Аның белән бергә булсаң, барыбызга да җиңелрәк булыр. Үз малае бик тә әйбәт, төпле егеткә охшаган. Бергә Альбертка да әйбәтрәк булыр. Утны сүндер, атасы. Күз арый. Йоклап китеп булмасмы? Берәр нәрсә кирәксә, мин куклыда гына. Кызык бу хатын кызлар. Үзе исән чакта иренә фәлән кешегә өйлән дип әйтеп торсын инде. Ул турда уйларга итәрәк әле. Кадрия начар хатынга ошамаган ансы. Бик уңган хатын. Ирсез-нисез кибер үзе бакчасында нинди шәп коттедж салып куйды. Хастаханәдә авыруларны караучы нянька булып кына эшләсә дә. Әлфияне
Біле бетерді мен не деп ерейдім. Юнсіз бала, қайтты ақыры. Түнгі сағат 3-те тұрмай. Башқа умираю, іште бүрілер олай. О, голубцы, кім пішірді? Өзім пішірдім, зелті баша. И так сойдет. Орындық барыш, отыр, қоя ердің. Тебе какая разница? Дискотека-то, конечно. Түнгі дискотекаларда еру үшін ақша керек олым. Сен бір қайда ішлемейсің. Тоқтатырға керек бұл, ерулеріңні. Юқса... Сен нәрсе? Мен анда бушқа стрелеп кереді ойлайсың, что ли? Малость подрабатываю, че ты? Я сам. Сколько нужно, столько будешь ждать. Да не ори, ты сейчас выйду. Откуда? Ну и что обещал? Да знаю, что эти ребят не шутят. Знаю. Подожди чуть-чуть. А ты, чистенько одолжи, пожалуйста, а? Андай ақша yok менде. Болса да бермес едім. Кім еді ол? Бір қотын шунда. Светлана есімлі, көрші подъезда тұра. Аренда кассир болып ішли. Слушай, а может, они добордыр, а? Срочно 300 теңге ақша керек. Ұят түгілмі сеңа олым? Ауру әнеңе сен өзің ақша қайтарып берге тиішсің. Даруларына жеткіре алмай аптырайбыз. Халлар какай. Сеңа бір плевок қына бетінде ол ақша әті. Ертегі 600 кетіп қайтарып беремін сен аны. Наркотиклар сатып мы? Сен нәрсе? Что за разговоры, ты? Жеңіңні сызған әлі? Көрсет ләгіңді. Мен әлі, мен сен көрсетірге тиеш. Сен нәрсе? Мені наркоман деп ойлайсың, да? Не ішлеп көрсетмейсің? Қорқасың ма? Ұятың бүтінлей қошы бітмеген екен әлі. Қызарасың. Тошлалы әтей. Ярый, бұл тұрда бошқа күнді поговорим. Қазір мен авонишік 300 сым табарға керек. Ну, а ты? Даваланырға керек сен ауылым. Сөйлем әлі. Оқша керек меңа. Ну, бір плевок қына бетінде ол сенің үшін әтей. Әлік шулай, бір түкірік кіна болғандар. Атаңда әндірі қазасы бар деп білдің мәлі. Сені оқырға кіртем деп, бұяу сиқын ябырға тұры келді. Оқуыңы ташлап, атаңның 140 мың сым ақшасын суа салың сенілім. Біз работникшімен қазір, білдің мі? Бар, әніңнің халім біліп шық. Бермейсің, значит, да? Қышқырып сөйлешпе дедім. Малай шалай мұны мен сеңа. Сен өз малайың білен так сөйлешайсың қазір, значит. Лады, мен кеттім алайса. Бір қайда кетмесің? Не кипятись. Мен тез қайтам. Өзгерсе де өзгере екен әдем баласы. Қара Синаны өз отасы үстіне бөрі болып келе. Ах, әрем тамақ. Дұрыс яшәмейік аяқлы әдем баласы. 40 яшына шақлы башлықлары пенсия төлеп, ашатып, ішіртіп тұтарға тиіш аны. Яш, дәртлі шағында рахатланып ойнасын, күлсін, ял етсін, оқысын, ақыл жисын, фән білән шығылләнсін, китаплар yazsın, дүния күрсін, ғайлә қырсын, балалар үстірсін. Аннан пенсиясын тұқтатып, өз тұрмышын өзе қарарға қалдырырға да була. Қартайып, мәжірікке әуіргешкіне өлгенші ауырышқа жексінлер ме? Шәп етіп яшарлік, күш қуаты, дәртті қалмағашқына ялға шығара тұрған дүнияның неге керегі бар? Еш шақларында кішіні тузанны көмір базларында тұта тұрған. Қартайып,
Түрлі аурулардан интіге башлагачкына ялга китүү. Яшәүмени ул? Ике аякларның шактый яшьли сугышларда үлеп ятып кала. Сугыштан башка яши белмиләр икән. Картларны гына җибәрсеннәр канлы сугышларына. Картлар үзара тизрәк аңлашырлар. Менә тагын бер ике аяклы җан иясен мылтыктан атып төшерделәр. Сак бул, ана бүре. Үзеңнең дә маңгаеңа ядрә белән шәкемәсеннәр. Юк, ядрә тимәгән моңа. Каны чыккан җирдә күренмәй. Кан исе дә килмәй. Үлмәгән бу. Таныгына авырайган. Шыбаклы авылы тилесе иш бу. Мылтык аткан тавышка уянып, имән ботагында йоклаган җиреннән егылып төшкән инде ул. Алып чаклы зур гәүдәле, җиргә катрак бәрелеп, ушын югалткандар. Шыбаклы авылы тилесе. Буазлап ташлыйм мин аны хәзер. Синең алда ни гайбе бар аның? Киеменә кара. Эссе җәй уртасы. Аның башында колаксыз сәләмә бүрек. Өстендә йыртылып беткән сырма. Аякларында солдат итекләре. Башында нормаль акылы булган адәм баласы урманда имән башында йоклап йөримесең? Сабый бала хәлендә ул хәзер. Синең имшәк кешекләрең тиңеш шикелле генә бит ул. Тимә син аңа. Тимә, ана бүре. Сиңа мехрибанны булган саат, сәфәрче җил. Синең газиз балаларыңны үтермиләр. Узган җәйне шушының авылдашлары муеннарын бурып киттеләр ич минем сабыйларымнан. Шулар аркасында хәзер мин парсыз, ялгыз яшим. Бүре йөреп парлы булырга тиеш. Юкса табигать законы бузыла. Аталары булмагач, минем быелгы нәни сабыйларымны кем этләрдән яклар? Шушы ике аяклы адәмнең авылдашлары үтерде ич аларның газиз аталарын. Белә, бәхәсләшмим. Барыңны кемнәр үтергән, шулардан алучыңны. Бу кешене яхшы беләм мин. Гел мондый тинтәк башлы түгел иде ул. Кафтавында сугыш чыккач, кулына мылтык тоттырып, үзе шикелле ике аякларга каршы сугышырга шунда җибәрделәр аны. Үз авылына кайтып китәргә 3 көн калгач, 4 тәгәрмәчле тыртырлары белән шартлаткычка эләгеп, шартлады да, менә шундый тилегә әверелеп калды. Элек бик акыллы, бик ипле малай иде ул. Чыпчык баласына да кагылганы булмады аның. Тимә син аңа, тимә бүре. Хәзер ул үз ике аяклы авылдашларыннан качып йөри. Явыз кешеләрне яратмый. Мылтыклы кешеләрне бигрәк тә җене сими. Авау! Авау! Күзләрең бигрәк очлы. Кем син? Этме бүреме? Мин Наполеон. Курыкма, мин тимим сиңа. Тимим. Чечня бандитларын гына тамин. Ага! Яратмыйсызмы?
Грам, икәү, Işınız anlatadınız mı? Ha? Misini işetmeyim Ölkan leytenant! İşetmeyim! Mutlu yer yana! İdrak sikrip düşünüz Ölkan leytenant! Әлі сен аманда міне? Сыры бөре. Бұталып керме мұнда. Бар, кит. Мұнда бандитлар көп. Отып өтірмесіңдер тағын өзіңі. Нәрсе, кірпі тұттың ма? Шишмеге тәгіретіп шырып, құрсағын ярғансыңдыр енді. Біләм мен сені хайлакар бұре. Молодец. Только имен башында ешеген бұрындыққа тимейемі? Ол менің дос. Біз ауылдан шыққаны шотта көтерілді. Тузаннар шоу, қайтырбыз, сал болағыз, туғаннар. Мына мен қайттым. Чечня бандитлары өлтіре қылмады мені. Шынкі мен өзім Наполеон. Тек менен шаптыр. Армия бермеділер. Фәния да сөйлешмей қазір менің білен. Фәния сөйлешмей. Менен кіші өтіруші келеді бойлайынды. Білем. Мен бейік полководец Наполеон болсам да, өз қолым білен адвокат болып ішлеуші абыйыма ғына сәнек білен шәніштім. 8 яшілік бір қызны мәсқара етіп өтірген бандитларыны өз үйінде қонақ етіп сыйлап отырмас екінші. Мұнша яңғышы ғана болғаш, ришуат алғанын көрмәс деп есеплей ол мені. Қонақлар білен біргемне шошы именге бұтыңнан асып қиясы қолған өзін. Қазір мені тұтып алып, Елиян ұлтырауын алып кетмекшілер. Әті янына да қойтмейм. Ол мені телелер ютыны яптыра. Яқимай. Сіз өзіңіз телелер. Еш ғымыр бір ұзғаш, қойтмай ол яңадан. Фәния. Фәния. Мені Наполеон болғанға ташладың енді сен. Шуңа ташладың мен біләм. Өз барың түгіл дейсіңдір мұғайын. Генерал болырға қияланмаған солдат, нашар солдат деп айтайын біздің командир. Қазір өзі де генерал бола алмас енді. Яжмақта, ятамықта генерал болып ерейдір. Қызыл Йылдыз орденін хотыны келгеш 5 яшілік молайының түшіне тақтылар. Қансыз кіші еді шол. Саклы мазар көрсе тәрәзелер оша гранатығына тұндырайды. Біз өлгенше олар тұншықсындар деп. Көпмі шечен хотынларының балаларының ішегілерін үйлерінің үстіне шүйлерін әлдір тұлшылай. Біз бір өткен ауылларда өлекселер ашап семіруші шақалларғына шән келіп ере башылар еді сыңыннан. Ауыздан қуан есі келі. Аман келі. Кіші ұтырмеше еші алмай. Тұқымы шындай. Бүрені өтірмей. Тамағы ошыққандағына сорықлы бұ ауыл әкіші қызық үшін ойнап берген қоянны да атып кейті. Баязитнің ауылдашы Илдар Чечня соғышына жіберір алдынан ғына пединститутта рус-татар бөлігін тамамлады. Қанатланып матур шиғырлар yazды. Сап-сары бүдірә шәшлі болғанға францужынки деген қушамат алған Фәния исемлі бір қызны өліп яратты. Хайыр, шиғырлары да гіл шул сүйген қызына бағышланған болайды анаң. Чечняда шақтада бірсінен-бірсі назлырақ ғышы хатлар алыштылар алар. Контузия алғаннан соң, госпитальдан шыққанда Илдарның қолында шизофрения деген диагнозлы кішілеріні үркіткіш қағазы бар еді енді. Қазанда да дәвалатып қарадылар өзін, шифасы тимеді.
Дөрес, баштарак акылына зыян килүе артык нык күзгә бәрелеп тормый. Шуңа күрә аны әтис ягыннан туган тиешле адвокат абыйсы үзе янына алып китеп, бер иске генә ташландык өйгә урнаштырды. Һәм үзенең вак-төяк йомышларына җитте. Тик үз башына булган икән. Илдар көннәрдән бер көнне эшенә йомылып, дәшми-тынмый гына бер карусыз аның барлык кара эшләрен үтәп йөргән җиреннән көтмәгәндә тирескә баткан сәнәге белән абыйсына ташланды. Алла урынына күргән абыйсы үзенең астыртын кырын эшләрен 6-5-кә әйләнгән ширле никәшеннән бер дә яшереп тормый иде шул. Хәзер менә үзе район хастаханәсендә үлем белән тартышып ята. Яздан бирле урманда бүреләр, бурындыклар арасында кыргыйларча көн күргән Илдарны җир бетереп милиция эзли. Илдар бичара үз хәленә күнекте инде. Тик менә шунысы бар. Бердән-бер улының ачы фаҗигасын күтәрә алмыйча вакытсыз гүргә кергән әнисе көндә диярлек ап-пак кәфенгә төрөнгән килеш каршысына килеп чыга да, улына кыргы йырткычлар арасыннан китеп, кешеләр белән яшәргә куша. Ә Илдарга бүреләр янында күңеллерәк. Илдар улым. Әни, сине үлеп сагынганымны каян белдең? Кил минем яныма утырып ял ит, әни. Ана бүре бу. Син аңардан курыкма. Ул минем аның балаларына тимәгәнем яхшы белә, шуңа күрә без аның белән бик якыныслар. Менә колхоз рәисенең 3 тавыгын бүген төнлә шелдереп алып кайттым әле. Берсе үземә, икесен бүрегә бирәм. Аның 4 кишеге бар. Менә, икесен дә алып кит. Балаларыңны ашат. Син шикләнмә, әни. Колхоз рәисе үзенең тавыкларын мин урлаганымны белми. Авылда төне буе юри, бүре булып улап йөрдем мин. Закламый, бәлки, койрык та үсеп чыгар әле. Юк, үсмәс ахры. Ике аяклы бүре булмый бит. Бүре кебек улап күрсәтим, әни. Без ана бүре белән гел парлашып булыйбыз. Шундый шәп килеп чыга. Кирәкми. Мин бик арыдым, балакаем. Синең өчен борчылып үземә урын таба алмый йөрим. Әни, урын өчен борчылма. Бу урманда сиңа да урын җитәрлек. Наполеон бит мин хәзер. Ана бүре белән үзем сөйләшермен. Ул башка бүреләргә дә монда килеп чыксалар, сиңа тимәскә кушар. Сиңа даваланырга кирәк, күз нурым. Йөрмә булай агач башларында төн кунып. Кыш түгел ичсин. Өйгә кайт. Кайсысына? 2 өем бар бит минем хәзер. Берсе район бистәсендә адвокат абый сатып алып биргән йорт, икенчесендә әти яши. Мин монда икәнемне әти әйттеме сиңа? Юк, мин кайтмыйм аның янына, әни. Ул эчәдә мине кыйный башлый. Җүләрләр йортына ябам дип яный, абый сатып алган өйгә кайтсам, мине төрмәгә алып китәләр. Я изге Елена утравына. Наполеон булуымның кемгә зыяны тия инде, әни? Саташасың син, улым. Ширең саташтыра сине. Юк, әни, мин ширләмим. Монда миңа бик рәхәт. Урманда миннән берсе дә көлми. Берсе дә мыскыл да итми. Солдат буласым килмәгән иде бит минем, әни. Менә Наполеон булдым хәзер. Син урманда интегеп йөргән чакта мин тыныч ята алмыйм, балам. Әни, син үзең минем яныма күч, әни. Имән башында урын күп. Тавык ит ашыйсың киләме, әни? Әни, ши булса ни, кешеләрнең башлары юк, әни. Ши ит тәмлерәк тә, көчне дә күп арттыра. Бүреләр бит шуңа күрә бик көчле булалар. Ярый, мин имән башына менәм, әни. Минем йокым килә. Төн буе йокламаган шул мин. Елыйсы да килә нишләптер. Юк, йоламыйм. Зур бит инде минем, әни. Хуш, балам. Сабыл, әни. Әни, син тагын кил. Кырыл, әни. Кир сабын алып килсәң, кәфенеңне үзем юып җибәрермен. Балчыкка буялган. Әни, сиңа болай йөрү килешми. Алай йөрмә, әни. Әни!
көп жерлерде боласың, Жылдыз. Екі аяқлылар өзара соғышмаған көрші елдер бар ма? Ник болмасын, бар. Тик олар да бар-бір астыртын гына күпләп кеше үтерә торган корал ясап яталар. Кайсының коралы шәбрәк, шуны ныграк хөрмәт итәләр. Атом бомбасының иң зәһәрен уйлап тапкан кешегә Нобель бүләге бирәләр хәтта. Нобель бүләге? Нәрсә ул? Ничек аңлатыйм икән сиңа? Менә синең 4 балаң бар, әйеме? Бер утырып ашаганда күпме ит кирәк аларга? Күп түгел. Бер симез сарык бәтие бер атнага җитә әлегә. Нобель бүләге шуңа степ тагын бер сарык бәтие биргән кебек. Ана алган кешене мактыйлар дәле. Нишләп син дә сугыш белән кызыксына башладың әле? Ана бүре. Бер-бирләрен ансатырак үтерү коралын тапкан өчен бүләк бирә торган булгач, кешеләрнең кыйбла сукмаклары дөрес түгел икән. Нәрсә өчен сугышалар соң алар? Ничек? Нәрсә өчен? Күрше илләрне басып алып, үз илләрен зурайтыр өчен, байлыкларын арттырыр өчен. Аңлашылды, Жылдыз. Кешеләрчә сөйләшә белсәм, сугышмыйча да байлык бүлешеп була дип әйтер идем мин аларга. Утын кисешеләрнең кәрт сукканнарын карап торганым бар минем. Кем ота, шуңа акча дип аталган сасы исле кәгазьләрен бирәләр. Күршеләрен басып алмыйлар икән, башсыкларын кәрт уйнатсалар. Президент дип атыйлар алар башлыкларын. Нөвәт. Кайсы президент җиңә? Шул алдан килешкәнчә урманнарга ялгыш әйтәм. Ике илнең дә байлыкларына хуҗа була. Срога чыккач тагын кәрт уйныйлар. Нәфесләре дә туя. Сугышчылар да кырылмый. Менә шушы имән башында гырлап йоклаган Наполеон шикелле акылын югалтучылар да булмый. Итләрен ашамагач, нигә үтерәләр ул сугышчыларны? Мин бер көн балаларымның атасын тишемдә күрдем. Ул әйтә, син ди балаларыбызга яхшылап аңлат. Ашарга кирәкмәгәндә бер җаниясен дә үтермәсеннәр ди. Бер көннәрне балаларыбыз аш булгач, кырпы тотып бирдең. Яннарында бизилдә бышкан бал кортларына тимәдең. Бек дөрес эшләдең. Чөнки безнең әнчекләр бал кортларын ашамыйлар. Кешегенә ул тик торганнан теләсәң инде җәнлекне мылтыктан атып китә. Үзе теге үлгәнме, юкмы карап та тормый ди. Юлына китеп бара. Аңа ядрә тидерсә, шул җиткән ди. Шуннан зирәк акыллы ата бүре кап-кара болытка әверелде дә күккә очып менеп китте. Яшен яшнәп, күк күкри башлады. Куркып, уянып китсәм, күрше авылның телсез Бәчили дигән дәдәйләре бер сайысканны атып үтергән имеш. Син ул ике аяклы җаниясен беләсеңме? Ул минем балаларымны ятим иткән бер юньсез адәм. Аның янына барып, үлгән сайысканны аягы белән төрткәләп карады да, авызын ыржайтып китеп барды. Әле син
Белмисең икән. Сайысканны үтерәм дип атмаган бит ул. Аның күзенә хәзер бөтен җан ияләре бер 18 яшьлек шәфкать туташы булып күренә. Немецлар белән сугышканда бик каты яраланып, бер бомба чыкырына мәтәлеп төшкән иде ул Василий. Шундан эзләп табып, бер кыз ярасын бәйләгән иде. Өсләренә тагын бомба ява башлагач, теге кызчык моның гәүдәсен үз тәне белән каплап, үлемнән алып калды. Самолет очып киткәч, мискин кызны Василий шул чыкырда мәсхәрә итеп ташлады. Бичара кыз, елый, мин сине трибуналга бирәм дип әйткән иде. Куллары белән буды да үтерде тегене. Кешеләрнең Худайы каргагандыр инде. Сугышның соңгы көннәрендә контужен булып, телсезгә әйләнеп калды ул. Шуннан бирле ул күзенә күренгән саен шул кызчыкның әрвахын үтерергә тырыша. Синең кичекләреңнең атасын да шул кызны үтерәм дип атмады микән ул? Яктар, тиресен салдырып, киртәсен әлеп киптермәс иде. Хәзер мине дә саклый ул. Ата бүренең исенә алданып, шунда барып чыкмам дип өметләнә. Мин Юрияның ишек алдына икенче яктан сикереп керәм. Бүген төнлә этенең кылакларын шәйнәп киттем. Инде моннан ары ул эт безнең тирәгә яккан килергә дә куркачак. Этеннән башка минеменне бер кайчан да таба алмый ул. Нишләп эттен үтермәдең? Катын алгач үтерүдән ни мәгънә? Шамбул, ана бүре. Шамбул, ана бүре. Шул мөртәт үзе биргә килеп ята. Миңа ышыкланып килә ул. Шуңа сизми калгансың син аны. Мин дә күрдем. Наполеонга карап катты. Имән башыннан атып төшермәсен тагын. Мине дус иткән адәм баласын. Юк, үзе атмас. Бу балакайның кайда качып ятканын әйткән кешегә зур бүләк биргә вәгъдә иттеләр. Шуңа синеп карап торадыр ул. Наполеонның бер ни сизми, рәхәтләнеп йоклап утыра. Агачын селкетеп уятыйммы? Катнашма, Җилдус. Мин хәзер аучының үзен кызык итәм. Сине күрде. Сак бул, ана бүре. Аның артыннан төшәм. Сез язучы Заһид Мәхмүдинең «Әшче бала» әсәре буенча эшләнгән «Бүре» дигән радиоспектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Спектакльне эфир өчен режиссер Фәрит Җәләй әзерләгән. Тавыш режиссеры Марат Аюпов, мөхәррире Рөстәм Акъегет. Радио тамашаның икенче өлеше бүген 13:10 яңгыраячак. Казан сөйли. 13:10. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер сезнең игътибарга язучы Заһид Мәхмүдинең «Әшче бала» әсәре буенча эшләнгән «Бүре» дигән радиоспектакльнең икенче өлешен тәкъдим итәбез. Сценарий авторы драматург Ризуан Хамид. Радио тамашада катнашалар. Баянчы Ринат Таҗи, ана бүре
Зөлфира Зарипова, Жил, Әлфинур Хисами, Альберт, Рамил Важиев, Баязит, Альбертның әтисе, Әсәр Шакир, Әлфия, Альбертның әнисе, Баязитның хатыны, Нәҗибә Ихсани. Кадрия, Баязитның икенче хатыны, Фирдәвес Әхтәмова. Кәбир, Кадрияның малайы, Илтизар Мөхәммәдгали. Егет ролендә шулай ук Илтизар Мөхәммәдгали. Ана, егетнең әнисе һәм Лена рольләрендә Мәрьям Юсупова. Киндек, Рекетир бандит, Идрис Масхуд. Аучылар, милиционерлар, Илдус Ахмәтҗан, Халим Җәләл, Фәрид Җәләй. Спектакльне эфир өчен режиссер Фәрид Җәләй әзерләгән. Тавыш режиссеры Марат Аюпов. Мөхәррире Рөстәм Акъегет. Радио тамаша магнитофон тасмасына 2002 елны язып алынган. Яшен яшнәп, күк-күкри башлады. Куркып, уянып китсәм, күрше авылның телсез Бәчили дигән дәдәйләре бер сайысканны атып үтергән имеш. Син ул ике аяклы җан иясен беләсеңме? Ул минем балаларымны ятим иткән бер җансыз адәм. Аның янына барып, үлгән сайысканны аягы белән төрткәләп карады да, авызын ыржайтып китеп барды. Әле син белмисең икән. Сайысканны үтерәм дип атмаган бит ул. Аның күзенә хәзер бөтен җан ияләре бер 18 яшьлек шәфкать туташы булып күренә. Немецлар белән сугышканда бик каты яраланып, бер бомба чыкырына мәтәлеп төшкән иде ул Василий. Шундан эзләп табып, бер кыз ярасын бәйләгән иде. Өсләренә тагын бомба ява башлагач, теге кызчык моның гәүдәсен үз тәне белән каплап, үлемнән алып калды. Ә самолет очып киткәч, мискин кызны Василий шул чыкырда мәсхәрә итеп ташлады. Бичара кыз, елый-елый, мин сине трибуналга бирәм дип әйткән иде. Куллары белән буды да үтерде тегене. Кешеләрнең Худайы каргагандыр инде. Сугышның соңгы көннәрендә контужен булып, телсезгә әйләнеп калды ул. Шуннан бирле ул күзенә күренгән саен шул кызчыкның әрвахын үтерергә тырыша. Синең кичекләреңнең атасын да шул кызны үтерәм дип атмады микән ул? Яктар, тиресен салдырып, киртәсен әлеп киптермәс иде. Хәзер мине дә саклый ул. Ата бүренең исенә алданып, шунда барып чыкмам дип өметләнә. Мин Юрияның ишек алдына икенче яктан сикереп керәм. Бүген төнлә этенең кылакларын шәйнәп киттем. Инде моннан ары ул эт безнең тирәгә яккан килергә дә куркачак. Этеннән башка минеменне бер кайчанда таба алмый ул. Нишләп этен үтермәде? Катын алгач үтерүдән ни мәгънә? Шамбул ана бүре, Шамбул ана бүре. Шул мөртәт үзе бирегә килеп ята. Миңа ышыкланып килә ул. Шуңа сизми калгансың син аны. Мин дә күрдем. Наполеонга карап катты. Имән башыннан атып төшермәсен тагын. Мине дус иткән адәм баласын. Юк, үзе атмас.
бу балакайның кайда качып ятканын әйткән кешегә зур бүләк биргә вәгъдә иттеләр. Шуңа синеп карап торадыр ул. Наполеонның берни сизми, рәхәтләнеп йоклап утыра. Агачын селкетеп уятыйммы? Катнашма, Җилдус. Мин хәзер аучының үзен кызык итәм. Син күрдә. Сак бул, ана бүре. Аның артыннан төшәм. Сугыштан телсез кайтса да, Василий уйлау сәләтен жуймаган иде. Киресенчә, аны хәзер бар яшәве үз эченә бикләнеп уйланулардан гына торасман. Менә әле дә башта имән ябалдаш арасында йоклап утырган җинаятьче Тиле егетне, аннары авыл халкын хафага төшергән ана бүрене күргәч, ул эченнән тантана итте. Ике куянның койрыгын бер юлы тоткан кебек булды әле бу, дип уйлады ул. Илдарны тоттырган кешегә милиция вәгъдә иткән акчаны да алачак. Рексын талап, канга батырып киткән бүрене дә атып үтерәчәк. Тукта. Тагын теге кыз килә түгелме? Ардым мин синең эзәрлекләүләреңнән, кызый. Күпме гафу үтенергә була синнән. Яшәүем яшәү, ашавым ашау түгел. Я син, я мин. Һәм ачуыннан үз-үзен белештермәс хәлгә җиткән телсез аучы күзенә медсестра кыз булып күренгән куакка төбәп атып җибәрде. Василий дәдә, ниге аттың син ана бүрегә? Яргәле тигертмәдең. Оның 4 баласы да ачтан үләчәкләр иде бит. Булай гына ул сиңа кагылмас та иде, акыллы бүре ул. Куя, йөрәгемне карыйм әле. Йөрәгемне тыңлап карыйм. Тибә микән? Тибә, ана бүре үтермәгән икән сине. Муеныңны гына канга батырган. Җүләр син Василий дәдәй. Балалы бүрегә тияләр менә инде. Ярар. Яшисең әле болай булгач, Василий дәдәй. Мин сине хәзер олы юлга өстерәп чыгарып куям. Анда сине кешеләр күреп алып кайтырлар. Хәзер бүреләргә бүтән алай тимәйә. Бүреләргә тимә. Үтерәсе килсә, бөтенләй бугатлый иде ул сине. Ләкин үтермәде. Кызганды, чөнки ул кеше ише түгел. Менә син аны үзең кайчанда булса килеп барбыр үтерәсең дә. Ятың кышы Рәшит абый килеп балаларын ятим калдыра. Яшәрелдек, чыпчык Мансур. Яр ят шушында. Василий дәдәй, берәрсе табып, машина белән госпитальгә илтер әле. Тик җүләрләр йортына гына бара күрмә. Аңладыңмы? Ярый, мин киттем. Киттем мин, Василий дәдәй. Миңа кешеләр күзенә күрергә ярамый. Наполеон бит мин хәзер. Адвокат абыйымның кысагына сәнәк белән кадаган кеше. Анасын китерелгәч син ана бүренең ясы кайда икән барыр әйтәсең сине, Василий дәдәй. Беләм сине. Беләм. Алар килеп җиткәнче мин аңа балаларын башка җиргә яшәргә кушам. Айт. Безнең авылның иске зираты карман кебек. Бүреләрне аннан барыбер беркем дә таба алмаячак. Безләмәячәк тә. Баязитның авылдашлары ана бүрене аулап мәш килгән арада, аның үз улы Альберт наркоты өчен Светланасына ашыгыч түләргә тиешле 300 тәңкә акча таба алмыйча баш вата иде.
Өстәвенә ул акча гына аны коткармый. Чөнки аңа наркотик көндә кирәк хәзер. Ә ул аз акча тормый. Берәр фатир басып карарга мәллә дип тә уйлап куйды ул, ләкин шундук ул уеннан баш тартты. Калада Вихр антитеррор дигән айлык башланган көннәр иде. Ломкага чыдый алмыйча, боргаланып ята торгач, ул Илсур исемле бер якын дустын исенә төшерде. Менә кемдә акча да, исни торган Әфьюн да бар. Аның йөргән кызы Лена күрше йортта гына әнисе белән яши. Илсур наркоман булгач, сөйгән кызы да наркоманга әйләнә инде ул. Шуңа сугылып карарга кирәк башта. Иде запас тотмый микән. Бәхтенә Лена өйләрендә ялгызы гына иде. Узайды, Альберт. Әне иштә, мин үзем генә иде. Без Илсур белән сездә очрашырга сүз куешкан идек. Килеп җитмәдемени? Ул Ешкыралага барам диде ич. Ешкырала? Ул бул турыда миңа бер сүз дә әйтмәде. Кызык кино килеп чыга. Илсурның Ешкыралага китүе шәп булды. Тик ничегрәк итеп акча сорарга икән моннан. Бик шибәр үзе. Кыска кара чәчләре килешеп тора. Күзләре кап-кара күмер диярсең. Аяклары как точёный кар. Кылга шикелле ябык Илсурның нинә кызыкты икән бу шибәр кызы. Менә монысы загадка. Шәй куям? Шәйне эчкән бар, Леночка. Но куй. Ә сездә уютный икән. Барсы да әнинең заслугысы. Илсур шикелле менә шушындый. Берәр постоянный кыз табасы инде әллә. Җинкәндәй фәхишәләр дә туйдырды. Ярыйла, әлегә чаклы можно сказать, Бог милует. Спит сифилислы кызлар туры килгәне юк. Вообще-то кем белә? Спит электергән кеше 5-6 елдан соң гына сизә башлый диләр бит. Мардва баласы булып туасы калган миңа. Аларга спит юкмы имеш. Леночка, син анда әллә ниләр әзерләп маташма, мин озакка түгел. Шәй генә, утыр, в ногах правды нет. Дөрес, Леночка, хәзер чын истина акчада. Лен, акча кирәк иде миңа. Миндә кызганычка каршы сукыр бер тиен дә юк шул. Булганын Илсурга биреп бетердем. Хәзер килә дидең бит, аннан алып бирермен. Күпме кирәк? Күп түгел. 1000 тәңкә генә. Монайга да пешмәде. Наркота эзләп чыккан инде бу. Альбертны озакламый героинга күчәчәк дигән иде бит Илсур. Тагын чәй ясыйммы? Юк, рәхмәт, Лена. Карале. Миңа акча хәзер кирәк бит, ә? Ломбардка салып торырлык берәр нәрсәгез юкмы, ә? Син нәрсә, Альберт? Мине кем дип белдең? Илсур булса беттем. Хәзер ялганым тотыла. Алло? О, Илсур. Беләм, мин синең Ешкыралада түгел икәнеңне. Кем әйткәнен әйтимме? Я, җитәрсезгә токылдарга. Нигә әзәсең син телефонны? Хәзер акча тап миңа. Вакытым тар минем. Юкса бу үтерәм үзеңне. Әйтеп торам, юк миндә акча. Син шулаймы? Ай, нишлисең син, паразит? Күрсәтәм, күрсәтәм, нигә хәзер? Мама! Помогите! Үтерәләр! Коткарыгыз! Альберт үзе дә көтмәгәндә кызны чынлап торып буарга тотынды. Өстәл аша кызның нечкә муенына үрелергә уңайсыз булганлыктан, башына сугар өчен берәр авыр нәрсә эзләп, тирә-ягына каранды һәм күзе өстәлдә яткан пычакка төште. Аның тәлинкә тиеп, кашы ярылган иде. Күзләрен кан каплады. Кызның кай җиренә эләккәнен дә юньләп күрмичә, пычагы белән селтәнде. Соңыннан
Медэкспертиза тикшерүчеләре кызның тәнендә 12 зур җәрәхәт таптылар. Ләкин мескен кыз тиз генә үлмәде. Ул идәнгә егылгач сулкылдый, никтер икенче бүлмәгә үрмәләде. Альберт аңа бүтән кагылмады. Кызык тапкандай, аның ни эшләгәнен күзәтеп басып торды. Лена үзе йоклый торган диванына шуышып барып җиткәч, бөтен тәне белән калтырана башлады. Һәм кинәт тартышып, тынып калды. Альберт бер ара үнсез басып торды, һәм исенә килеп, кабалана акча эзләргә кереште. Әмма бөтен фатирны астын өскә әйләндерсә дә, бер тиен дә тапмады. Кыз аны алдамаган булган икән. Альберт хәзер ни эшләргә инде дигәндәй, бераз уйланып торды да, Ленаның кул бармакларыннан алтын балдагын суырып алды. Һәм түрдә торган өр-яңа Samsung телевизорын кыстырып, ишеккә юнәлде. Бу вакытта Чыбыклы авылы өстендәге урманда Наполеонга облава оештырылган иде инде. Чөнки хастаханәдә теленә килгән Василийның иң беренче сүзе: "Адвокатка сәнәк кадаган егет урман йөрганагы янындагы имән башында утыра" булды. Ана бүре аның уенна салган җәрәхәтне дә шулай итеп Чечнядан тилереп кайткан бичара Илдарга сылтадылар. Ахматов, Тыңлыйм, командир. әнә теге имәнне күрәсеңме? Бие? Күрәм. Бүтән бер ни дә күрмисеңме? Юк. Күзле бүкән икәнсең. Күзләреңә шарпы кысты. Күрдем, командир. Наполеон. Я ни эшлибез? Куян түгел бит. Кош алмас. Агач башыннан төшәргә кушарбыз. Әгәр төшмәсә, автоматтан чәкеп кенә төшерәбез кабахат бандитны. Молодец, Ахматов. Киттек. Ану, төшәле монда җегет. Сез кемнәр, абыйлар? Мин Филипп икенче, атаң башы. Тиз кылан, төш әйдә, төш. Мин Наполеон. Дает, шаярткан була бит әле бандит. Төш кенә, дуңгызыңны тиябез без синең хәзер. Төш диләсеңә. Юкса атабыз. Эшкә хәтлегенә саныйм да. 1, 2, 3. Илдар төшмәде. Ул бу башкисәрләр кулына эләксә, изге Елена утрауына да алып китеп тормаячаклар дип уйлады. Чечнядагы командирның кансыз ярдәмчеләренә охшаганнар. Ана бүресе дә күренми ичмасам. Һәм Илдар тәвәккәлләп якынрак басып торган өлкән лейтенант үстенә сикерде дә, бер уйга икенчесенең касыгына типте, аннары иелә төшеп, кулаклык арасына ташланды. Тор, улым. Башкисәрләр монда йөгереп киләләр. Оркан эшләп тырылышма, юеш, әни. Урманда кинәт караңгыланып китте. Үз каның, улым. Әйдә, калма минем арттан. Ак кәфенемне күрәсеңме, балам? Күрәм. Нишләп ул кояш баягандагы болыт шикелле кызарган, әни? Илдарның суынып та өлгермәгән канлы гәүдәсен шул ук көнне Чыбыклы авылы зиратында әнисенең каберенә капланып яткан килеш табып алдылар. Ул соңгы сулышында нигәдер кемдер утырткан ачы балан куагын тамырлары белән суырып алырга азапланган булган икән. Авыл халкы моны әнисенең дә, үзенең дә ачы язмышлары белән бәйләп, яхшы теләккә юрадылар. 2 көннән соң Илдарны әнисе кырына җирләделәр. Чыбыклы авылы халкы егетне кызганудан бигрәк кытылды бу бәхетсез бала. Гүрдә тыныч ятсын инде дигән уртак фикердә иде. Берничә төннән карт ана бүре 4 баласын ияртеп килеп, шушы зиратның өске өлешендә казырга җайлырак урын тапты һәм яңа урда чыгып урнашты. Ул тирәдә берсеннән-берсе картырак биек тупыллар астында ятучыларның туган-тумачалары авылда калмагангамы, күптән бер кемнең дә аяк басканы юк иде. Тик ул
күченгән көннән алып, таң алтыннан теге юан имән төбенә утырып, бераз улап утырырга гадәтләнде. Калада яшәүче Баязит Әлфиясен август ахырларында Самосыровда җирләде. Хатын үлгәч шактый нык үзгәрешләр булып алды аның буйдакларча тәртипсез тормышында. 40-ннан соң Әлфиясе теләгәнчә бакча күршесе Кадрия белән мәчеткә барып никахлаштылар. Баязитның әлегә үз фатирларын саклыйсы килсә дә, көннән-көн ныграк йөгәнсезләнә барган улы Альбертның катыгы таләбе белән аны берәр бүлмәле 2 аерым фатирга алыштырдылар. Хәзер Баязит шуларның берсендә ялгызы яшәп ята. Чөнки яшь хатыны Кадрия иркә чыгуын үзенең улы Кәбиргә әйтмәгән иде әле. Альберты хәзер инде аерым торса да, күн аралаш диярлек килеп әтисеннән акча даулый. Кадрия әйтмәсә, Альбертның үзенә тигән фатирын Көндүк дигән бер бандитның танышына бушка диярлек сатып җибәргән дә белмәс иде хәтта. Шуның аркасында бер көннәрне Баязит улы белән бик каты ләгеште. Альберты әтисенең күгәрмәгән җирен калдырмый кыйнап китте. Баязит шуннан эчүгә сабышты, фатирына бер танымаган исерекләр, тагын әллә кемнәр керә башлады. Озакламый бар булган әйберләрен урлап чыгып киттеләр. Яхшы чакта кулыңны куйдылар сиңа, идиот. Юкса малайың бартына җитәчәкбез, ялкы шалкаш. Иҗеттең вакытында түләргә кирәк аны, аңладыңмы? Авыл сарыгы. А ты кто такая? Кадрия? Мин Баязитның хатыны. Ә менә сез үзегез кем буласыз? Нигә аның авызына кишләп аракы кыясыз? Хатыны? Син аның хатыны булсаң, мин аның бер туган бабасы булам. Аңладыңмы? Алдашма. Аның хатыны үлде. Ышкынмыннан яшисең килсә, дашлы? Үзегез чыгып китегез. Юкса хәзер үк милиция чакырам. Что? Үзегез чыгып китегез. Ах ты проститутка! Бırakın girme militsiya! Militsiya mı bu? Başın ağırta mı Баязит? Кеше сиңа кишләп арак шертеп маташкан адәм актыгы кем иде ул? Бер мафиози инде шунда. Кендикте батылар угай. Әйтәм аны милиция дигәч, мин урап кергәнче тизрәк чыгып шылган иде. Синнән нәрсә таптыртасың ул нәрсә? Нәрсәгә кул куйдырмакчы иде Баязит? Кем белгән аны? Альбертның бурычлары өчен фатирны саттырмакчы иде бугай. Эй Алла! Ну, бу Альбертның сені булай булса, вакытсыз кабергә кертәчәк, тыгачак сені кабергә. Беләм. Бу фатирдан кулак кактырганчы тизрәк сатырга да, чыбыклыга кайтып, берәр матур гына йорт сатып алырга дип уйлап торам Альбин Кадрия. Алла. Хәтерләмим дә. Кичә милиция килдеме соң? Килүеннән ни файда? Сиңа карап башын кашып торды да, теге кагабахат яңадан килеп чыкса үземә шалтырат дип телефон номерын калдырып китеп барды. Син ни милициягә кабат шалтыратып анашмай инде Кадрия. Мәшәкатеннән башаяк. Я, ни әйтәсең? Минем белән авылга китәргә ризамы? Авылда һәр кеше халык күз алдында яши. Альбертны да үзебез белән алырбыз. Әлфиянең васияте шулай. Яхшы. Тик бүгеннән алып, бу фатирыңа аяк та басмыйсың Баязит. Авылга күчкәнче миндә яшәп торырбыз. Ул була калса, бу тирәдә төзек телефон эзләп табулары да үлем икән. Кәбирең безнең никахлашканны беләмесең? Киттек, әйдә, киттек. Бергәләп әйтербез. Сиңа тиз генә ялашып китә алмаса, узакка түгел иш.
Фатир барып аның үзенә каласы. Кала тормышы бик сагындырса, кайтып яшәштерербез буйраган булса. Киттек, Баязит. Яңа өнеңә ияләшеп буламы? Ана бүре. Бик нык яшеренгәнсең. Хәтта мин дә сине кешкә эзләп таптым. Син Мәҗил. Әйтче зирәк акыл ясы. Намус. Нәрсә ул? Кызык сорау. Беләсеңме? Шаккатмыйм. Чөнки синең аннан аерылганың да юк. Ник сорыйсың? Чөнки ике аяклы җан ияләре гел бер-берсен намусыңны саттыңмы әллә дип сүгәләр. Намус берәр төрле тауармыны ул? Тауар булса да, иң үтмәс тауар ул. Ана бүре. Башыңны ватма. Синдә булганы үзеңә дә, балаларыңа да өләшергә бик тә җиткән. Үзең дә сизмәстән тигез итеп өләшәсең син аларга. Сәлам, егет. Син мине белмисең инде. Кәбир бит әле атаң кушка дисең. Әллә Кадрия апаң кушканмы? Шулайга похоже. Синең атаң керәшем булган бит. Ә исемең Басурманча. Нәрсә кирәк сезгә? Кем буласыз сез? Баязит дигән кешене беләсеңме? Шуның малае, значит. Что? Так и будем стоять возле двери? Сез моны инде ул. Ишеткәнем бар. Нәрсә кирәк? Так. Кадрия пайдамы? Ул эштә. Кайчан кайта? Бүген төнгедә ул. Гафу ит, мин чыгып китәргә әзерләнгән идем. Минутку. Мине әти җибәрде. Ул фатирны саткан акчасын Кадрия апага биреп торган икән. Шуны кырып алырга кушты. Мин бернинди акча турында да белмим, әнинең үзеннән сорарсыз. Минем вакыт тарчак, бар. Эзлә, шкафыгыздадыр. Әнинең матрасы астындадыр, тиз бул. Әнидән башка мин бер нәрсәгә дә кагылмыйм, иртәгә иртән килерсез. Телеңә күп салынма, сказано тебе эзлә. Син үз фатирыңа кайтып командовать ит, аңладыңмы? Ах ты молокосос! Нәрсә күтәрәсең, а? Нәрсә? Что сопротивляется молокосос? Я сказал. Кровь-то будто свинью зарезали. А с парнем совсем канты, значит. Блин, опять невысоко. Кан içində аунап яткан хуҗа егетнең җансыз гәүдәсенә башы күзе тонган Альбертның исе дә китмәде. Ленаны үтергәндә алган беренче чирганычы нервларын катырган иде инде. Ул ишекне эчке яктан бикләп куйды да фатирның астын өскә китерде. Әмма акча тапмады. Акчасын, димәк, Сара әтисе башка җирдә саклый. Шактый күбес калдырды егет. Гел-гел генә Лена белән булганча җай килеп тормас ансында. Ярый пычагының сабын чүпрәк белән сөртеп китәргә башы җиткән иде. Ленаның әнисе Валентина милициягә шундук Илсурдан шикләнүен әйткән. Тик прокуратура Илсурны 3 көн буе кулга алып тотса да, берни раслый алмаган. Монысында да алай юш килмәс, бердән-бер чара уттырды. Альбертны бу артык борчымады. Аңарда һаман акча кайгысы иде. Муеннан бурычка батты ул көндек белән Светага. Чөнки аңа хәзер көн сайын кимендә 1000 тәңкәлек афьон иснәргә кирәк була башлады. Альберт сиздерми генә әтисенең фатирында закладка салды, әйберләрен дә төяп алып чыгып саттырды, тик булар гына диңгездән бер тамчы су кебек кенә булдылар.
Леналарның телевизорын әнә бер таксистка 1000 тәңкәгә генә биреп җибәргән иде. Акчамы ни инде ул? Кендек Альбертны хәтәр ашыктыра. Соңгы очрашуларында кабыргасына хәнҗәрен китереп төрәде хәтта. Һәм әтисенең фатирын башка кеше исеменә бөтенләйгә языртырга бер атна срок бирде. Ансы сатып өлгергән булып чыкты. Менә хәзер аңа эз югалткан әтисен ничек эзләп табарга? Баязит шуннан да фатир өчен алган акчасын долларларга әйләндереп, туган авылына берәр юн бәяле йорт сөйләшергә дип кайтып киткән иде. Тиз арада Чыбыклыга күрше генә бер авылдан яңарак салынган кирпеч өйне килешеп, калага урап кайтып та керде. Һәм Кадриясенең көтелмәгән авыр фаҗигасын ишетеп, тагын да ныграк борчуга төште. Теге акча даулаучының эше генә бу. Ничек акчаларны үзендә йөртергә башы җиткән, янып, көлгә әйләнәселәре булган. Әле дә ярый, Кәбир исән калган. Хәзер хастаханәдә реанимациядә ята икән. Ушына килә алырмы, юкмы билгесез, диде Кадрияның күршесе. Кадрия үзе көне-төне улы янында кизү утыра икән. Баязит авылдан кайтып төшкән шәпкә шундук алар янына ашыкты. Сезне бер генә минутка мөмкинме, абзый кеше? Теге Кендек дигән мафиози ич бу. Каян белгән ул минем монда киләсене? Буйга хәштрүш кенә бит үзе. Бер генә тындыру җитә. Нәрсә кирәк? Сөйләшеп аласы иде. Нәрсә турында? Фатирмы? Саттым инде мин аны. Үтүт. Саткасы икән, бик яхшы. Миңа синнән бер тиен дә кирәкми, абзый. Нәрсә кирәк алайса? Әле теге кызыл Мерседесны күрәсеңме? Шунда кереп утыргач әйтермен. Яхшы ният белән килмәгән инде ул. Нәрсәдән куркырга? Урам якты. Тирә-юньдә кешеләр урык-сурык иреп тора. Әйдә, тиз, вакытым тар. Нәрсә, алгы ишектән кергәме? Яхшылык белән бирмисең инде алайса абзый акчаны, Тагын бер үк балык башы. Ярый, мин киттем, чыгыйм әле. Ашыкма, абзый. Син нәрсә йоклыйсың? Давай! Улым! Шул чагарттан берәү Баязитның муенына элмәк салды, һәм аны бар кешенә артка тартып буарга тотынды. Дибенгән тыпырчынган мәлдә Баязитның күзе көзгегә төште. Үз малае ич. Әйтәле җил, мылтык гуманрак мынай бомбага караганда. Бер вакыт Наполеонның кара тартмасыннан шулай дип әйткәннәр иде. Сафсада ул. Сафсада. Кеше бер-берсен берәмләп үтерсән иде. Күпләп бер юлы кырсан иде. Барыбер үтерүш. Мылтыкка вакыт күбрәк китә. Аерма шунда гына. Ике аяклылар үз тыкымнарын үтерүнең 1000 төрле ысулларын уйлап тапканнар инде. Германия дигән илдә элек кешене табан асларына бал буяп, кәҗәдән ялатып, кытыклатып, көлдереп, үтереп җәзалый торганнар иде дип сөйлиләр хәтта. Без бүреләр соңгы сулышыбызга чаклы бүре булып калабыз. Кеше, көчсез хайван, яш кына кешелеген жуя.
Хак сүз, бүре достым, хак сүз. Ике аяклы адәм балалары үсә төшкәч, үз табигатьләренең кануннарына хыянәт итәләр. Берәүләре куянга, икенчеләре төлкегә, өченчеләре шакалга әверелә. Paşa, şıbıklı kızga 60'tına şakram degen eğin, speedometre 70'tan artap gitti. Rol tutup bara kullar ara bitti. Көп қалмады енді. Көтерілген жолға мінәбіз. Ишеп тоғышын бүк тұнықшыға бейзек тұтам әлі. Да, мала, өзімнің де чөтіп баш шатмап тұра, әлі тағын бірәні исем жіберер өзіне. Нашар болмас еді. Меннен болсын яқшылы. Өз атаңның мәйтін шақламлары оңайсыз түгілмісін. Кәл. Ішіні бітегелі. Сен ады шират жетер. Әнәрзі, деген әзбейсің? Сенің сөзі таңылаған мен дұрак, неше шақырым мәйт ұтырты берейін. Сошы машинаға үләк сейсесің сек, қараны машина үшін тілің білән ялатып, дезинфект сейлет ашытын. Әтебет, все-таки, кішіше көмек дедім. Мен өлсәм, шыбықлы олы зиратына қайтарып көмәрсің деп еткені бар еді қойшандар. Әті емес. Бұғазын бұғында ойлара керегі де отаң екені тұрында. Яра, көздерін қайтмаш аяты қайтанды. Все-таки молодец, сен парень. Нервларың темір екені. Әгер башыңны сақлы осаң, бір заман біздің дүнияда ең зұр кіші болашақ өксейін. Лады көмерге. Башта бар екен өзіңді, Яныңа отыртып дүріштәдің бәкен. Неше тапқыр бағаж житі текшінділер, Бұлай нәрсе, бір исер қаржықлап барайық, со. Бір әлі тағын бір исінерге. Тұда еш бари. Қараны передозировка ясама. Стоп! Сұлға бір ал. Міне шушы болайынды. Шыбықлы оғы зираты. Біздің бүттін жейді буын бабайлар шушында яталар деген еді әті. Өзінашып, бүгін әттеңі шатланып қашаға шақлар ендалар. Несіллерінен тағын бір буынлары кішісі зиратқа көшті дейді. Еді, тоқылдап қол. Зират қопқасын кіруге, күрәк білән бұйын томырыңа біріні гіна томысы шақмады. Все, дальше Гамлет айтпышлық қабір тишинасы. Бүрілер бар ма немында? Бәлки, шошындағына ташлап кетер бізе. Жер үстіне атқармасылар еді. Чорт! Кіндікнің іші мұндауық бітіріге ярамай былай бұлғаш. Бүрі білән yolғызы шырашу уян түгәл. Қорықма, жай күні кішіге тимей бүрі. Айда, аяқларынан көтереш. Тағын бір 10 адам атқысы болса, Аллах еғылым бән. Айда, келіп жеттік енді. Тағын 5-6 метр ғына көйіл қара кірәбізді. Тадық. Мында кіші бик сирә кері. Шушында көмәбіз. Қабір ташлары болмаса зират деп та білмәсін бұл тиләні. Қазы башлайды. Ялғызға ашамаған бұл көрі баяға достының улауы ике шерәк еді. Слушай, мен нәқсәк слушай, көсәк сындырып алам, емі? Жері емшақ екен бақытқа. Ұзақлап маташма, ярты метр тереңлігі бұса шу жеткен, сенің өплек атаңға. Боласың менде. Өне бірерсінің көзілер ялтыран кім болды деген дәрет. Тезірек қылған жоқса өзі бізді шундан мәңге ятып қалашақпыз. Точно. Только сен ғана қоласың. Қыз
Қасопла кірәгіш. Неудобно. Болды. Ленин мавзолейі құрмайсың. Әйдет. Жүрдік. Оғыр шайтан. Кетір кәрекні. Мен балшығын түшем, әсем тап тұр. Ты что? Не положено. Издеваешься? Өтіме, ұлшағында өзің даканшығы. Погоди. Пиджакты салып, оғашқа әлем. Кракны бейір. Слушай, ашқандақ мұннан ату дождемся тут. Ну! Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная Зырда қаштыруш. Көп қалмады енді қазір сіңа. Әне тігі бұрылышы қағына барып жетекті. Әлі ярай, күрәкнің қысқа сопласын алғамыз. Машина салоны ішінде сілтәніп соғып болмас еді мұйын томырына. Тоқта, күрәк нәрсе бә? Кісәді қанжар бар ішменем. Блин, идиот. Пиджак оғашыққа әлген келеш қолған іш. Әтінің долларлары да шында. Күрәк біләнгіні моташырға тұр келі. Света ни за что ни про что әрем болды. Езгіне шығарым лайна қазір. Ну что-то мұны 4 грамм героин тапқандар өт фатирында. Ну көп мәтірет предупреждал мен ана. Үйде сақлыма 1 грамм дейдім. Бірәші сатқананы барабар не может быть что... Слушай, случайым сен түгілмісің, әлбет, а? Фатирларына көтмәгенде меттар бәріп кіріп, жересінде бір елі қап тұр алдынан сенің шығып кеткені көріп қалғанына. Ты что? Сенің білән в другом месте ұшырашырға сөз қойышқан еді кеш. Жансын білә, мына шоңа құра сенің аттарыңы жиштаға ярдам етіп ерін бетінде. Жаль. Ментлар басып кіргенде сен өзіңді шында болмағансың. Заодно тігі шоқта 4 кішілік бір семьяны суйып шығуыңны да напомнили ба. Мен да сенен бүтіннейге құтылыр едім. Ну что замолчал? Тоқтат әлі машинаңды. Бушаты баласы бар. Бүрілер ұлағанда штаның ішіне гіне бушатасын қалған. Машинаны туктатуга Альберт кирәгенең үткен кыры белән көндекнең бугазына ян яклап тондырды. Анысы шундук авызы тыгылып, йөзе белән ян тәрәзәгә сыланды. Минем үземне дә шундыйрак әшәке язмыш көтә дип уйлап куйды ул. Әмма ул әлегә исән, шулай булгач рәхәтләнеп, яшәп калырга кирәк. Ә моның өчен ничек тә кире борылып барып, пиджакны табарга туры килә. Йырткыч бүреләр йөри янда дип тормыйча. Альберт көндекнең гәүдәсен машина ишеген ачып, юлдан читкәрәк сөрәде, өстенә күп итеп ак әрем йылкып ташлады, ачы әрем исе бала чагын исенә төшерде аның. Әнисе шуннан дару ясап эчә торган иде. Әтисе кайнар суда пешереп, мунча ташына сала иде. Альберт машинаны кабызып, кире иске зиратка таба борылды. Кулына күрәк тоткан Альберт лап-луп атлап, әтисенең сай кабере янына килеп җиткәндә, бүреләр аның кара пиджагында иң аяныч кесәсеннән төшкән долларлар төргәгендә тетмәсен тотып ташлаганнар иде инде. Акча исен этләр яратмавын ишеткәне бар иде Альбертның. Ләкин яшел акчалардан бармак бите чаклына исән җирләре калмаганын күргәч, аңа кинәт кенә әллә нәрсә булды. Ух, сволочь дип яман ачы кычкырып, ана бүресенә ташланды ул. Тик кешеләрнең үзләре файдасына булуын аңлапмы, анысы урыннан селкелмәде дә, бер ырлап кына куйды.
Инде шактый зурая төшкән 4 баласы шашкан кыяфәтле ике аяклы җанварны уратып алдылар. Һәм әниләренең һөҗүм итәргә кушканын көттеләр. Ана бүре үзе дә бар күзәнәкләреннән курку аңкып торган Альбертның бугазына сикермәкче булып, якынрак атлаган иде, көтмәгәндә сыртларын кабарткан балаларына карап, бүтәнчәләк ырлап алды. Чөнки бу ике аяклы адәмнең күзләре дә теге савый бала шикелле гөнаһсыз Наполеонныкына охшаш калганнар иде. Әнә ул селтәнеп күтәргән үткән коралын кулыннан төшереп җибәрде һәм бүреләрне беренче тапкыр күргәндәй гаҗәпләнеп елмаеп басып тора. Ана бүре җан ишеткеч моңсу тавыш белән улап җибәрде. Бу дөньяның аңлашылмаган якларына тирән гаҗәпләнүдә, җан ияләренең ачы язмышларын каргап, елау да ишетелә кебек иде ул кан туңдырырлык ямансу улау авазларыннан. Ерткычлар Альбертны ялгыз калдырып, шым гына каядыр китеп югалдылар. Бу тынгысыз урынны бөтенләйгә ташлап китүләр иде. Әйе, фотода үги улым Альберт. Ул сездәмени? Әйе, тагын бер кат яхшылап карагыз әле. Ялгышмыйсызмы, Кадрия ханым? Мин аны сабый чагыннан ук беләм. Безгә күрше бакчада үсте Альберт. Әтисенең кайда икәнен беләмсең? Дөресен яшермим, Кадрия ханым. Безнең сорауларга җавап бирерлек хәлдә түгел иде ул. Озакламый психиатрия экспертизасы ясалачак. Ләкин формаль чара гына ул. Андыйларның калган язмыш юлы бер инде жүләрләр йорты. Аны бит урамда агач кайрысы кимереп йөргән җиреннән тотып алдык. Изенә күптән төшкән иде инде. Гафу итегез инде. Сез язучы Заһид Мәхмүдинең «Әшше балан» әсәре буенча эшләнгән «Бүре» дигән радиоспектакль тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар. Баянчы Ринат Таҗи, ана бүре Зөлфира Зарипова, Җил Әлфинур Хисами, Альберт Рамил Вәҗиев, Баязит Альбертның әтисе Әсәр Шакир, Әлфия Альбертның әнисе Баязитның хатыны Нәҗибә Ихсани, Кадрия Баязитның икенче хатыны Фирдәвес Әхтәмова, Кәбир Кадрияның малайы Илтизар Мөхәммәдгали. Егет ролендә шулай ук Илтизар Мөхәммәдгали. Ана егетнең әнисе һәм Лена рольләрендә Мәрьям Юсупова. Киндек Рекетир бандит Идрис Мәсгуд. Аучылар, милиционерлар Илдус Әхмәтҗан, Хәлим Җәләл, Фәрид Җәләй. Спектакльне эфир өчен режиссер Фәрид Җәләй әзерләгән. Тавыш режиссеры Марат Аюпов. Мөхәррире Рөстәм Акъегет. Радио тамаша магнитофон тасмасына 2002 елны язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.